Кайчан тапқыр зирек укучылар бирегә үзара белем көчен сынашырга дип килә. Эфирда тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыру һәм аның алып барышысы. Мин Адилә Бектимирова. Безнең белән калыгыз, алдагы минутларда кызык булачак. Уеныбызның бүгенге хуҗалары белән танышыр вакыт килеп җитте. Сары өстәл артында бүген Казан шәһәре Яңа Савин районында урнашкан 170-нче мәктәп укучылары Азали Дәринә һәм Динә бергәләшеп Кояшкай командасы алкышлыйбыз аларны. Кызлар, сезгә каршы бүген сәләтле кызлар командасы көрәшәчәк. Алар безгә Казан шәһәре авиатөзелеш районының 37-нче гимназиясеннән килеп җиттеләр. Составында Лилия, Әдибә һәм Камилә. Сезне сәламлыйбыз алкышлар белән. Студиябыз бүген гел гүзәл затлардан гына гыйбарәт. Шуларның тагын берсе бүгенге экспертыбыз, аның белән дә сезне таныштырып узабыз. Казан Федераль университетының психология һәм мәгариф институты эксперты, укытучы новатор Гөлия Зинат кызы Миндина. Шартлы рәвештә сезгә тагын бер команданы тәкъдим итәм. Ул да булса Җан Атарлар командасы. Үз-үзегезгә алкышлар, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Шушы урында танышу өчен туктатып торабыз һәм күчәбез уеныбызның сорау өлешенә. Беренче тур. Хөрмәтле командалар, иң элек сезгә мөрәҗәгатьтән беренче турны башлар алдыннан кәйфләр ничегрәк? Әйбәтме? Димәк, сез барлык сорауларга җавап бирергә әзер. Әзер. Хөрмәтле дуслар, парадокс әмән, ләкин бүген әлеге гүзәл затлар белән, кызлар белән без кышкы спорт төрләре турында сөйләшербез. Гомумән спортны яратасызмы, кызлар? Ә инде кышкы спорт уйнарына килгәндә кайсыларын аеруча яратасыз? Чаңгыда йөрүне яратасыз сез, ә сез, дуслар? Шулай. Кёрлингны яратмыйсызмы? Мәсәлән. Ошамыймы? Юкмы? Уйнаган юкмы? Бобслей, яисә скелетон. Юкмы? Әмма ләкин буларның барысы турында сезгә белергә кирәк булачак, чөнки беренче турның барлык сораулары һәм җаваплары кышкы спорт төрләренә багышланган булачак. Алда сезне 7шәр сорау көтә, һәр бер җавап 1 балл белән бәяләнә. Әгәр дә бер команда сорауга җавапны белми икән, сүз киләсе икенче командага күчә. Һәм шушы очракта өстәмә балл туплау мөмкинлеге булачак. Шуңа күрә һәр бер сорауда игътибарлы булырга тырышыгыз. Аңлашыламы? Беренче булып сорауны сәләтле кызлар сезгә яңгыратам, игътибарлы булыгыз. Укыйм. Бездә кечкенә каты ту белән уйнала торган хоккей ничек атала? Димәк, Камилә, җавап әзер, рәхим ит. Туплы хоккей. Хоккейның мондый төрен туплы хоккей дип атыйлар. Афәрин, 1 балл сезнеке. Икенче сорауны яңгыратам, ул сезнең өчен Кояшкай командасы. Биатлонда ату өчен барлыгы ничә мишень куела? Сезнең җавап әзер, Кояшкай, рәхим итегез. 5 мишень бар. Димәк, биатлонда ату өчен барлыгы 5 мишень каралган. Биатлон карагансыз бармы? Караган кеше аны бик яхшы белә, чыннан да 5 мишень, әйдә әлеге тиргә эшкәрәк кирип китсәк, әлеге мишеньнәр 115 мм диаметрлы һәм алар кара төстә. Өченче сорау фото сорау рәвешендә бирелгән, димәк, карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән спорт уенының туган җире Шотландия. Бу кайсы спорт төре? Туган җире Шотландия булган спорт төрен атап китәргә кирәк сезгә. Беренче фотода чана спорты. Кабул иттек сезнең җавапны, ләкин ул дөрес түгел. Димәк, без көндәш командага мөрәҗәгать итеп карыйбыз, кайсы спорт төренең туган җире Шотландия. Икенче сүрәттә кёрлинг күрсәтелгән һәм аның туган җире Шотландия. Димәк, икенче санасында сурәтләнгән кёрлинг дип кабул иттек без сезнең җавапны. Ул дөрес, чыннан да кёрлингны Шотландиядә уйлап чыгарганнар һәм бүгенге көндә яратып уйныйлар бөтен җир шарында. 4нче сорау. Сноубордка ошаган беренче җайланма ничек аталган? Янә сезгә мөрәҗәгатьтән Кояшкай командасы. Сноубордка ошаган беренче җайланма ничек аталган? Ул снёрфер дип аталган.
Демәк, сноубордка ашаган беренче җайланма снюарфер дип аталган. Ул ике чаңгыны бергә ябыштырып куйдан барлыкка килгән. Инде бүгенге көндә аны кулланмыйлар һәм сноубордта шуалар. 5нче сорауга әзермесез, кызлар? Яңгыратам. Кайсы уенда спортчының гәүдәсе чанада башы белән алга таба йөз түбән урнаша? Димәк, кайсы уенда спортчының гәүдәсе чанада башы белән алга таба йөз түбән урнаша? Әлеге сорау сезнең өчен сәләтле кызлар командасы Камилә Рәхимит. Скелетонда гәүдәсе башы белән алга урнашкан. Скелетон дип кабул иттек сезнең җавапны, ул дөрес. Димәк, 1 балл сезнең якта кала. 6нчы сорау фото сорау рәвешендә бирелгән һәм ул сезнең өчен Кояшкай командасы. Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән спорт төренең туган җире Канада? Бу кайсы уен? Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән спорт төренең туган җире Канада? Бу сорау сезнең өчен Кояшкай командасы. Беренче рәсемдә сурәтләнгән спорт ул хоккей һәм аның туган җире Канада. Хоккей уенның ватаны булып Канада санала. Әлеге спорт төре беренче сан белән күрсәтелгән безнең экраныбызга. Афәрин. 1 балл сезнеке. 7нче сорау. Бобслей өчен беренче чаналар нинди материалдан ясалган? Шулай итеп, бобслей өчен беренче чаналар нинди материалдан ясалган, Камиля? Бобслей өчен чаналар агачтан ясалганнар. Беренче булып алар агачтан ясалганнар, инде бүгенге көндә әлбәттә коры чаналарны кулланалар. 8нче сорауга күчәбез. Чана спорты кайсы тау итәгендә барлыкка килгән? Кояшкай командасының вәкиле Азалия, сүз сиңа. Чана спорты Аль таулар итәгендә барлыкка килгән. Аль таулары дип кабул итәбез сезнең җавапны, ул чыннан да дөрес, чөнки чана спорты 19нчы гасыр урталарында Швейцариядә Аль таулары итәгендә барлыкка килгән. 9нчы сорауга күчәбез. Фото сорау рәвешендә бирелгән. Кызлар, игътибарлы булыгыз. Экранда кайсы спорт төре күрсәтелгән? Экранда кайсы спорт төре күрсәтелгән, Камилә, сезнең өчен? Сноубординг спорты күрсәтелгән. Сноуборд яисә сноубординг дөрес. 1 балл сезнең якта. 10нчы сорау. Чанада шоу буенча беренче ярышлар кайсы илдә уздырылган? Чанада шоу буенча беренче ярышлар кайсы илдә уздырылган? Азалия, әзерме җавап? Чанада шоу буенча беренче ярышлар Швейцариядә уздылар. Швейцария дип кабул иттек сезнең җавапны. 1883 елда Швейцариядә чанадан шоу буенча беренче ярышлар башлана. 11нче сорау. Бобслей чаналарының тизлеге сәгатенә ничә чакрымга җитәргә мөмкин? Димәк, Камилә, әзер булса җавабыгыз без тыңлыйбыз. Бобслейның чанасы тизлеге 150 чакрымга җитәргә мөмкин. 150 чакрым дип кабул иттек. Шуннан да бобслейның чанасы, ягъни бу тизлеген 150 чакрымга кадәр әйләндергә мөмкин. Инде трассаның озынлыгы 1500-дан алып 2000 метрга җитә ала. 12нче сорауга күчәбез. Ул фото сорау рәвешендә бирелә. Экранда кайсы спорт төре күрсәтелгән? Сезнең өчен Кояшкай командасы. Сүрәттә фристайл спорты күрсәтелгән. Бу тау чаңгысы һәм акробатика кушылдан ясалган спорт төре фристайл дип атала. Сезнең җавабыгыз дөрес. Афәрин. 13нче сорауга күчтек. Димәк, һәрбер командага берәр сорау калып бара. Керлинг уенында кулланыла торган ташның авырлыгы күпме килограммны тәшкил итә? Керлинг уенында кулланыла торган ташның авырлыгын атарга кирәк сезгә, Камилә. Керлингта ташның авырлыгы 1996 килограмм. Димәк, якынча ул 20 килограммга җитә, шулаймы? Әйдә төгәлрәк әйткәндә 19,96 килограмм. Афәрин. 14нче сорау. Биатлонда ату мәйданының мишенга кадәр булган ара күпме метрны тәшкил итә? Ул ара 50 метрын тәшкил итә.
Шунда без телевизордан караганда уларга кичкенә булып тоела, әнде чынлыкта ул 50 метрны тәшкил итә. Менә шундый да беренче турның сораулары һәм җаваплары нәтиҗәләргә килгәндә алар түбәндәгечә. Исәп 6-га 8 һәм әлегә алда Кояшкай командасы, ә без күчәбез уйныбызның икенче турына. Тамчы шоу интеллектуаль күңелеш тапшыруының икенче турын карыйсыз дуслар. Әлеге турда без катнашчыларыбызга чиратлашып сораулар бирәбез. Сораулар һәм җаваплар өчен бары 1 генә минут, ягъни 60 секунд вакыт биреләчәк. Шушы вакыт эчендә син ни кадәр дөрес җавап бирәсең икән, шуның кадәр бал туплыйсың үзеңнең командаң файдасына. Динә, синнән башлап җибәрәбез. Әзерме син? Әзер. Дулкынландырамы? Дулкынландыра. Дулкынланмаска кирәк, чөнки ул да сине чынлыкта бик җиңел сораулар көтә. Бары тик игътибарлы булып җавап бирергә кирәк булачак. Аңлашыламы? Әгәр белмисең икән, алга яисә белмим диясең һәм без күчәбез чираттагы сорауга. Әзер булсаң әйтерсең. Әзерме? Башладык. Кавын сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Диня. Дөрес. 7-гә алтынлы кушка җавап. 13. Дөрес. Сахар ул нәрсә? Аган. Шул. Салават күпер нәрсә яугач барлыкка килә? Ямгыр. Дөрес. Эколог сүзендәге соңгы хәрефне атагыз. Г. Дөрес. Урманда сүзе кайсы килештә? Шагыш килеш. Урын вакыт килеше. Дөрес. Биатлончылар ярыш вакытында нәрсәдән шуа? Шатгадан. Дөрес. Спорт сүзендә ничә сузык аваз бар? 4. 1. Алфавиттагы кайсы ике хәреф аваз белдерми? Билмим. Калынлык һәм нечкәрәк билгесе күңелле сүзенең антонимы? Нәрсә? Күңелсез. Кышның табигать нинди төскә керә? Ак. Болыт сүзендә ничә ижек бар? 2. Дөрес. Урамда кар ява җөмләсенең хәбәре? Ява. Дөрес. Тольятти ул нәрсә? Шәһәр. Дөрес. Күренекле әкиятче Андерсонның исемен атагыз. Ганс. Христиан. Ганс Кристиан Андерсон. Дөрес. Афәрин, әлеге алкышлар синең өчен. Дәвам итәбез икенче турыбызны, әдибә синең чиратың килеп җитте. Аналогик бирем, кыска сораулар, кыска җаваплар барысы өчен 1 генә минут, ягъни 60 секунд вакыт. Аңлашыламы? Шулай ук җиңел сораулар, игътибарлы бул. Башласак, ничегрәк булыр иде? Башлыйбыз. Башладык. Парлаган сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Смородина. Дөрес, 14-тән 8-не алга җавап. 6. Дөрес, ант ул нәрсә? Тау. Тау системасы. Кар боз болыттан яучы каты явым төшем ничек атала? Кар. Боз. Материк сүзендә т хәрефеннән соң кайсы хәреф языла? Е. Дөрес. Дәфтәрне сүзе кайсы килештә? И. Баш. Төшем. Хоккейчылар уен барышында аякларына нәрсә киеп чыга? Коньки. Тимер аяк. Дөрес, тимер аяк. Ярыш сүзендә ничә тартак аваз бар? 2. Дөрес. М, я, т кайсы хәреф 2 аваз белдерә? Я. Дөрес. Иртәнге сүзнең антонимы? Кичкә. Дөрес. Кайсы ел фасылында урман алтын су төскә керә? Көз. Дөрес. Фасыл сүзендә ничә ижек бар? 2. Дөрес. Быел кыш салкын җөмләсендәге сыйфатны атагыз. Салкын. Дөрес. Нукрат ул нәрсә? Белмим. Елга. Галим мәгърифәтче Насыйриның исеме? Каюм. Дөрес. 30-ның яртысы. 15. Дөрес. Метро, автобус буларның кайсы рельс буйлап хәрәкәт итә? Метро. Метро. Табигать күренешләре сурәтләнгән картина? Пейзаж. Афәрин. Икенче турда Динә һәм Әдибә эшкә керештеләр. Нәтиҗәләр түбәндәгечә. Кояшкай командасының вәкиле Динә 15 сорауның 10-сына дөрес җавап бирде. Инде аның көндәше Сәләтле кызлар командасының вәкиле Әдибә 18 сорауның 15-нә дөрес җавап бирде. 2 турдан соң нәтиҗәне сезгә яңгыратам. 18-гә 21. Әлегә алда Сәләтле кызлар командасы. Күрәсезме, ситуация үзгәрде. Инде 3нче тур хәл иткеч тур, шуңа күрә карыйбыз һәм җиңүче исемен ачыкларга тырышабыз. Шулай итеп, иң күләмле хәл иткеч 3нче турны башлап җибәрәбез, хөрмәтле дуслар. Әлеге турда без сезгә 2 төрле бирем тәкъдим итәбез. Беренчесендә исә экранда фотосурәт чыгачак. Фотосурәттә кем сурәтләнгән? Аның турында сез ниләр беләсез? Буларның барысын да үзегезнең чыгышыгызда әйтергә кирәк булачак. Иң мөһиме кыска гына тормыш юлы, иҗат җимешләре һәм мактаулы исемнәре әгәр дә булса. Аңлашылдымы? Карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Беренче булып сезгә бирем Сәләтле кызлар командасы.
Demek, Selahattin kızlar komandası sizin için fotosürat ekranda. Kimni ko'rasiz? Bu fotosuratda Shavkat G'aliyevni ko'ramiz. Demek, sizning javobni biz Shavkat G'aliyev deb qabul etdik. Qizg'anish. Oldiris tugul. Ildar Yuzeyev suratlangan. Shulay etib javobni olganda adibiyat tezgina tuzatdi javobni ham. Endi hozir senga qo'shadi estafeta, shulaymi? Rahmat. Bu suratda biz Ildar G'afurullo Yuzeyevni ko'rdik. U 1933 yilning 3-yanvarida Yangiobod rayonida Yamada avulida tug'ilgan. O'rtanchiq maktabni bitirgandan so'ng u Qozon davlat institutuna kirdi. Shunda filologiya bo'ligini bitirdi. Ondan so'ng u ko'p kitoblar, she'rlar yoza boshladi. Onun eng ko'p qo'yilgan piyesasi u Sandig'ochlar keldi bizga. Ildar G'afurullo Yuzeyev RFSSR ham SSSRning yozuvchilar jiyinligida u delegat bo'lib ishlaydi. Ondan so'ng onun ko'p kitoblarına jir yoziladi. 2004 yılının 21 yanvarında u vafot bo'ladi. Aferin, javob durust. Quyoshqay komandasi sizning uchun analogik berim ekranda fotosurat. Quyoshqay komandasining javobi hozir, biz ularni tinglaymiz. Bu fotosuratda Shavkat G'aliyev u 1928 yilning 20 noyabrida Tataristonning Apas rayonining Iliboqirchi avulida tug'ilgan. U adabiyot maydonina Ikkinchi dunyo sug'ushidan so'ng kelgan shoirlarning birisi. Onun etkiga xat poemasi So'g'ish shiri bolalarning barisini mansub haykal bo'lib turadi. Onun birinchi she'r jiyintiqlari Kechki o'tlar, Yangi kuylar 50-yillarning boshida bosilib chiqqan. Shavkat G'aliyev bolalarning yaratgan shoiri. U turmushning qiziqli yoqlarini topib, bolalar bilan bo'lishdi. Ularni rahatlanib kuldirdi. Yaxshini nashardan, zotlini zotsizdan ayirib ko'rsatdi. Shavkat G'aliyev igilikli xizmat uchun To'qay ismidagi davlat bo'lagini ola, ham 1982 yilda Andersen ismidagi Pashutli diplomga ham xalq shoiri degan iliq ismga loyiq bo'ladi. Adib 2011 yilning 7 mayında Qozonda vafot bo'ladi. Olqishlar. Belki fotosuratlar shulay to'g'ri kelgangami? Shaxslar shunday bek o'xshash bo'lib ko'rindi. Shunga ko'ra, balki siz ozgina yo'g'olib qolib, durust javob bermadingiz. Nechigrak shoirlar ekan bolalardan, bunisini biz ekspertimizdan bilamiz. Aliga davom etamiz. 3-turning 2-ulushi bilan. Aliga ulashda hurmatli qatnashchilar, biz sizga harflari tushib qolgan so'zlar ham so'z tizmalari taqdim etamiz. Harflari tushib qolgan so'zlarga harflarni barlab sizning ustingizda. Anglashilami? Bo'lsa, qaraymiz ekranga ham ishga kirishamiz. Demak, javoblarni tekshirar vaqt kelib jetdi. Birinchi so'z tizmasi sizning uchun Darina, tinglaymiz. Qolgan H harfi yo'qolib qolgan. Qolgan H deb qabul etdik sizning javobni, Liliya. Rahim itiga so'z tizmasida qolgan H harfi tushib qolgan. Bir tegi javoblarni eshitdik, komandalardan qaraymiz ekranga ham tekshiramiz. Bir tegi zir javoblarni oldik, demak, har ikki komandaga da birer ball ketay. Ikkinchi so'z tizma. Sarı bo'ri so'z tizmasida I harfi tushib qolgan. I harfi, shulaymi? Qabul etdik. Darina? Sarı bo'ri so'z tizmasida I harfi tushib qolgan. Qaraymiz ekranga ham tekshiramiz. Demak, sirri so'zning so'nggi harfi chindan da
Әфәрин командалар, дәвам итәбез 3-нче сүз тезмә. Сеңге ашы сүз тезмәсендә ң хәрефе төшеп калган. Ңа дип уйлыйсыз сез, көндәш команда? Сөлге эше сүз тезмәсендә л хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. Сөлгенең ұшы қоясың. Үсті. Үсті була бит инде ул. Үше түргә. Ярар. Алайда текшереп карыйбыз, экранга карап, хөрмәтле дуслар. Бу очракта сәләтле кызлар командасы хакыйкатькә якынрак булдык, шуңа күрә 1 балл сезнең якта. Дәвам итәбез. 11 метр. 11 метр сүз тезмәсендә н хәрефе төшеп калган. Ни дип уйлыйсыз сез, кызлар? Без дә шулай ук уйлыйбыз. Ни дип уйлыйсыз? Карыйбыз экранга һәм текшерәбез. Әфәрин дуслар, хаклы рәвештә күчәбез 5-нче сүз тезмәгә. Мәкалә язу. Мәкалә язу сүз тезмәсендә а хәрефе төшеп калган. А дип уйлыйсыз сез, ни дип уйлый Лилия? Мәкалә язу сүз тезмәсендә а хәрефе төшеп калган. О дип уйлыйсыз сез, карыйбыз экранга һәм текшерәбез. Яна 2 дөрес җавап алды командалардан. 6-нчы соңгы сүз тезмә һәм гомумән безнең уеныбызның соңгы соравы. Игълан бирү сүз тезмәсендә калынлык билгесе төшеп калган. Калынлык билгесе дип кабул иттек сезнең җавапны, Дәринә. Игълан бирү сүз тезмәсендә калынлык билгесе төшеп калган. Бар игътибар экранга. Әфәрин дуслар, бу биремдә йөреп чыктыгыз. Бары бер генә сорау калып бара бүгенге уенда. Кайсы команда җиңүче булып танылыр икән? Моны белер өчен без экспертыбызга сүзне тапшырабыз. Бүгенге бәйгедә катнашкан кызларның җавапларына мин бик канәгать. Тырыштылар. Спорт төре буенча да бик күп мәгълүматлар алганнар. 3-нче турның 1-нче бүлегенә килгәндә, безнең күренекле шәхесләребезне фоторәсемнән танып алу иде. Безнең сәләтле кызлар әз генә ялгыштылар. Шулай да аларга 1 балл куябыз. Кыяшкай командасы бик матур итеп үзләренең төпле белемнәрен ачып бирделәр. Аларга 3 балл куябыз. Ә инде 3-нче турның 2-нче өлешенә килгәндә грамматик биремле диктант иде. Үзләрен грамматик яктан да ачтылар. Аларга Кыяшкай командасына 5 балл куябыз. Сәләтле кызлар командасына 6 балл куябыз. Шулай итеп Сәләтле Кыяшкай командасы безнең 26 балл ала, ә инде сәләтле кызлар командасы 28 балл алып, җиңү яулап, үзләренең мәктәпләренә кайтып китәләр. Шулай итеп безгә җиңүче исеме билгеле, тагын бер кат сезгә аны тәкъдим итәм. Ул да булса сәләтле кызлар командасы, алар безгә 37-нче гимназиядан килеп җиттеләр. Алкышлар сезгә, кызлар, бүген сез җиңүче. Сезнең көндәшләрегез Кыяшкай командасы бүген шулай ук бик матур уен күрсәтте һәм бары 2 балл ара белән алар бүген 2нче урында. Котлыйбыз сезне һәм яна көтеп калабыз студиябызда. Гадәттәгечә бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшыру безнең фәнни консультанты Әнвәр Нурәхмәт улы Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры безнең катнашларыбызның барысын да үзләренең иң матур спектакльләренә чакырып кала. Моның өчен Камал театрына рәхмәтләребез шиксез. Бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, алдагы атнада шушы вакытта шушы урында эфирда очрашырга насыйп булсын. Исән-имин булыгыз.